Хөрмәтле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Без бүген үзебезнең Тукай клубында халкыбызның ике зур шәхесе, ике үлемсез улы Муса Җәлил һәм Илһам Шакировның туган көннәренә багышланган музыкаль шигъри кичәбезне башлап җибәрәбез. Бу кичә безнең үзенчәлекле шундый форматта булыр. Ул безнең экспромт кичә дип әйтсәк тә була. Чөнки монда залда утырган кешеләр үзләре Муса Җәлилнең яраткан шигырьләрен сөйләргә мөмкин иде. Илһам Шакиров турындагы үзләренең хатирәләрен уртаклашырга, Илһам Шакировка багышланган шигырьләрне сөйләргә мөмкин. Кичәне алып бару өчен мин сүзне әле кичәнең инициаторы булган, әле Татарстанның халык артисткасы, җырчы, җәмәгать эшлеклесе Гөлзадә ханым Сафиуллинага бирермен. Мин дә үзем башлап җибәргәнмен икән, шушы ике бөек шәхескә багышланган үземнең ике шигыремне дә укып төшердем. Җиз иле. Исемнәрне илли тарих. Җиз иләктән үткәрә. Бар нурның киләчәктә, урның нинди үткәндә. Бүгенгедә кагылмый ул, бүгенгедә түрәләр, кемне малга, кемне данга, кемне зарга күмәләр. Мөхер сулып җиңел кулдан, кем сатлык та, кем дошман, баш тарткан бит үз заманы, Җәлилдән дә, Алиштан. Тарихның үз иләге, иләр, аклар, дәлилләр, җиз иләктән иләнде дә, кайтты, кайтты Исхакыйлар, кайтты, кайтты Җәлилләр. Һәм Илһам Шакировка багышланган шигырем күңелдәге язны уятырга. Карурманнар кичкән халык шул без. Шуңа моңлы, сагышлыдыр шуңа. Сүзгә генә сыйып бетмәгәнне җыр телендә мөмкин аңлашырга. Ай былбылым диеп эндәшергә, китмә сандугач дип өзелергә. Урманның якты аланнарын кичеп чыгар өчен бергә, тургай булып күккә күтәрелеп, күңелдәге язны уятырга, күпме юллар үттең, татар җанын кузгатырга, җырда юатырга, сапый бала кебек, чистарынып калсын дөнья фаны. Җырларыңны тыңлап, күпме халык үз асылын аңлый, Илһам абый. Карурманнар кичкән халык шул без. Шуңа моңлы, шуңа сагышлыдыр, сыкраулары сыйган җырларыңа. Халык җаны синең тавышыңдыр. Герой шагыйрь, тиңдәше булмаган, бүтән дөньяда тиңдәш булмаган Ленин премиясе лауреаты һәм Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең һәм безнең легендар җырчыбыз, татар халкының легендар җырчысы, төрки татар дөньясының легендар җырчысы Илһам Шакировның туган көннәре булды кичә. Без аларны инде бүген алар исән түгел, без аларны котлый алмыйбыз. Әмма biz аларның исемнәрен атап, аларга төрле чаралар үткәреп, аларның әсәрләрен укып, аларның җырларын җырлап, аларга дуга укып, аларның рухына дуга багышлап, без аларга ярдәм итә алабыз дип әйтә алмыйм инде, аларга без ярдәм итә алмабыз, әмма ләкин дуга булып аларның рухларына ирештерә алабыз дип ышанабыз. Шуңа күрә без үзебезнең шушы акцияны бер генә көн дип уйлаган идек, аны бер атнага сузарга булдык. Чөнки бик күп җирләрдә безнең бу безнең башлангычны күтәреп алдылар. Мәдәният министрлыгы да, Мәгариф министрлыгы да, Конгресста, Татар конгрессы да һәм
Инде иҗтимагый оешмаларда Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы һәм мәктәпләр, бигрәк тә мәктәпләр, балалар бакчалары күтәреп алдылар. Без мөрәҗәгать җибәрдек. Ул Татарстан телевидениесында булды шикелле. Булмаган булса инде аларның миендә, алар үзләре беләләр, нәрсә тапшырырга, халыкка нәрсә тапшырмаска. Әмма ләкин без бу акцияны үткәрәбез, атнавый үткәрәбез. Төрле җирләргә хәбәр бирдек, чит илләргә бирдек хәбәр. Ерак көнчыгыштан башланды марафон, хәбәр килә башлады. Себер, Ерак көнчыгыш, Урал, Идел буе шәһәрләре, чит илләр, Европа илләре һәм Кырым, әле кичә генә Кырым татарларыбыздан килеп төште тәбрикләү. Чын Кырым татар телендә сөйлиләр, Муса Җәлилнең җырларын, шигырен сөйлиләр. Аннан соң җыр-җырлап, шулай итеп хор белән, анда аларның зур дәүләт, мин инде дәүләт ансамбле дим, чөнки минем аларны дәүләт итеп күрәсем килә. Фольклор ансамбле, алар җибәрделәр безгә шундый тәбрикләүләрен WhatsApp аша. Һәм без инде бүген аларны да сезгә күрсәтербез дигән идек. Техник сәбәпләр аркасында мөмкин булып чыкмады. Менә шулай итеп, бүген бүтән дөньяда без әз монда. Хәзер без монда әз, ләкин без бик күп. Без бик күп, бүтән дөнья буйлап таралган, танылган безнең милләтебездә, телебездә, динебездә, Аллага шөкер. Алар Америкадан да хәбәр килде. Biz birgə җыела алмыйбыз, әмма ләкин менә шулай телефон аша, WhatsApp аша бер-беребезгә җибәрәбез, укыйбыз, җырларын, шигырьләрен укыйбыз дип, шулай итеп анда да бу эшләр китте, башланып бик күп җирләрдә, Аллага шөкер. Менә беләсезме, нәрсәгә кирәк иде бу акция дигән сорау туа кайберәүләрдә. Чөнки ел сайын бит инде без үткәреп барабыз, чаралар үткәреп барабыз. Мәктәпләрдә конкурслар бара, теге Муса Җәлилнең шигырьләрен укыйм, Илһам Шакиров исемендәге конкурслар мәктәпләрдә булып бара дип. Ләкин җәмәгать булуын булай икән дә бит, бара икән дә бит. Бик булуын булай икән, баруын бармый икән. Ни өчен? Хәзер мин сезгә бер мисал китерәм. Шушы арада бер 10 көн чамасы элек мин Муса Җәлил һәйкәле яныннан үтеп барам. Анда теге рельефлар куелган, башлары 10 кешенең безнең ватан өчен башларын гильотинада чаптырган кешеләрнең башлары. Мин әйтәм, тукта әле, мин буларны тагын яңадан языйм әле үземә. Ату кайберләрен инде оныттым дип. Шуннан язып торам, кешеләр үтеп баралар, сорыйм кешеләрдән. Сез таныйсызмы моны? Юк. Tanıysızmı? Ulular, balalar, bizim millet, başka millet kişileri ötüp bara. Tanıysızmı? Yok, tanımıyorlar. Şundan sonra oturdum da jıladım. Min Musa Jalil Burak laureatı. Jıladım. Bugün Musa Jalil'ini bilüşler indi. Belki, bilmeyeyim. Bizim bugün, bizden sonra bugün bizim balalarımız onu bilerler. Emine balalar, İlham Şakirov bilen de şulay yok. Мен һәр вакыт сөйлим, Илһам Шакировны беләсезме? Юк, белмиләр. Илһам Шакировны. Без бу шаккатырлык нәрсә. Шаккатырлык нәрсә. Алар безнең өчен, ватан өчен башларын чаптырдылар. Алар илне сатмадылар. Шуның өчен илне саткан булсалар, аларның башлары чабылмый иде. Алар исән калайды. Алар рәхәтләнеп, ашап, ишеп, киенеп, машиналарда утырып, шулай итеп йөргән булырлар иде. Әмма ләкин алар башларын салдылар. Һәм шул ук вакытта әле шундый фикерләр дә булды, әйтүчләр булды. Хәзер китте обратный реакция. Килә, миңа хәбәрләр килә, тәкъдимләр килә. Бәлки алар иман белән китмәгәннәрдер. Сез аларга дуа кылырга кушасыз. Беләсезме? Шушындый сүзләр булды. Мин әйтәм, син башта башыңны чаптыр әле. Нәрсә өчен син башыңны чаптырганмыш? Шул вакытта белербез. Иман белән китәсеңме син, юкмы? Аңлыйсызмы җәмәгать? Менә халык нинди дәрәҗәгә килеп җитте бүгенге көндә. Шуңа күрә ул бит шаһид. Ул бит ватан өчен башын салды. Алар шаһидләр. Илһам абыйга килгәндә, Илһам Шакиров ул бит бөтен гомерен багышлады. Шушы милләткә хезмәт итүгә.
Aның бит һәр җыры гимн. Ул бит bütün dünyanı eylem çıktı. Bütün Tatar yaşayan tübeklerini ol eylem çıktı. Ol tege maşina bilen kirip bulmay turgan, at bilen gene kire turgan şunday avullarga biz anı bilen kirdik. Sibir avullarına. Şunday avullar var bizim el Tatar avulları. Şuna göre nişik mümkün eytirge iman bilen kitken mi yok mu? Ol turda nişik başka uy kilerge mümkün cemaat. O bütün ömrünü sarf etti şuna, milletini birleştirdi. Nine tege konsertler bir yeriyiz, hatlar kile sahneye. Ben konsertte barışıraydım. Şundan hatlar kile. Tuğal yerini bik sağınabız, oy bir koydasımız kile bik sağınabız deyip. Biz şu vakitte gittik, açlık vaktinde gittik, sıkış vaktinde gittik. Bir hava iki güne süseyteydi. Sağınsanız koydunuz. O vaxtda propaganda yasarga da yaramaydı. Hem mine ol şunday süz, iki süz bilen ol köp mü Tatarını qaytardı bunda Tatarstan'a. Hem eli tağında qaytalar idiler. Ama özünüz bilesiz, onun sebepleri oldu. Şuna göre cemaat biz niçin bizim büyük şahıslarımız bir köp. Onlar bir köp. Allah'a şükür. Ama mine şuşunday iki büyük şahsımız bizden. İkisi bir günde doğan, 15 fevral doğan günleri. Bu gacayip hal, bu şanmasız narsa. Şuna göre biz bularını hiç de unuturga hiç değil. Hiç de. Hem biz onu balalarımızın balalarına, onların şiirlerin, onların turmuş yolların söylep kaldırırga, anlatırga, olmaya bit defterleri turunda, nişik olar türmelerde, faşist tutkunluğunda oturdular. Hatta bugün bizim büyük vatan soğuşunun ne ekanini bilmegen balalarımız da var. Şuna göre cemaat, biz uyladık şu aksiyonu başlarga. Hem ol ne bizim Tatarstan'dan kişe 3. gün, 14 günde, Düşenbe günde 2. Tatar gimnaziyasında başlanıp gitti. Allah'a şükür, onda Kamer Yazin Nurovna, siz bilesiniz de, o köp mü balanı, imanlı balalar terbiyelep, üstlerinde çıkardı. O Tatar gimnaziyasından Tatarca söylep şu balalarına. Onlara Gossavit'tan da geldiler. Onda bizim Albina Muhammedçina Nasirova, o mena bir yakın bala, Siyimbi Kavalisi'nin laureat bala ol. Gossavit deputatları bu küterip aldılar, riza buldular bu nidirgen, bu işke, bu aksiyonu. Şuna göre bütünüsü riza. Yaşlılar sayısılar riza. Irkayıl işte riza buldu. Şunduk riza buldu. Eyder Zülkerem dedi. Seret suğa dang haber bire dang Bakşağa bararga 15 minut kalgan Bakşağa bararga 15 minut kalgan Sikrip turdu marak Göre işer harak Dağsınga kalgan Şul yıkıga karak Dağsınga kalgan Şul yıkıga karak Seret eyter git Bakşağa git Maratama deşe Tuktan yine gıt Maratama deşe Tuktan yine gıt Sen jırlıydın Men bir tuktu bilmeyim Bunun arazimizin Bana para versin Bunun arazimizin Bana para versin Maşallah. Hayırlı kişiler, arasında şu iki beyramdan birge katılayım. Hem elbette ben özünün şiirlerini İlham abiye bağışladıklarımı diye bilegan idim. Lakin Musa Celil şiirlerinde yadıttan siyerge yarayken şu an böyle Musa Celil Kişir ilim. Kişir mine ilim, senin büyük ismin bilen kirip suğuşqa, danlı ölüm bilen kümelmedin bu tenimni soňgy suguşda. Yo, men seni tuzan bir tügüdey sansız ömrüm için satmadım. Valhov şahit, izgi suguşantın, soň şikke şekirsiz sakladım. Men kurutmadım üstten yağmur tüslü, yağganda da tuplar, yedireler. Kavuşamadım, kan hem ölüm bilen, tulganda da tire eylenem. Alda, artta, oňda hem solumda, kesilse de yılım, küpregim.
yaralанып, канга түренсә дә, көчсезләнеп, мин яшь түкмәдем. Мин алдымда күрдем шыр сөяктән, котылгысыз үлем шәүләсен. Килсин миңа үлем, бары гомрем, куллык белән төгәлләнмәсен. Мин түгелме дуска хат язучы, борчылма дип тормыш юлдашым. Соңгы тамчы каным тамса тамсын, тик антыма таплар кунмасын. Мин түгелме шигырь утым белән ант итүче канлы сугышта, үлемгә дип ачы нәфрәт белән Yılmayırmın soңгы сулышта. Соң чиктә дип синең мәхәббәтең җиңеләйтер үлем газабын. Илемне һәм сине сөюемне каным белән җиргә язармын. Тыныч булыр йокы тормышымны бирсәм диеп туган ил өчен. Ышан илем, шушы ант сугарды йөрәгемнең соңгы тибешен. Язмыш көлде. Үлем кагылмыйча үтте яннан минем тирәләп. Нишлим соңгы минутымда пистолетым итте хыянәт. Шаян чыга үзен соңгы чиктә, бөркет ярдан түбән ташлана. Мин соң бөркет түгел идеммени, баш ияргә шуннан башкага. Ышан илем, шундый бөркет идем. Мин дә соңгы минут килгәндә әзер идем. Мәгърур канат җәеп ташланырга ярдан түбәнгә. Ләкин нишлим сугыш тустым пистолетым соңгы сүздән кинәт баш тартты. Бугау салды дошман кулларыма һәм хурлыклы юлдан атлатты. Тоткынлыкта хәзер мин. Һәр көнне көн чыгышын кымсыз күзәтәм. Шигырь булып чыга үч ялкыны яраланган башын йөрәктән. Көн чыгышы дуслар кулындагы байрак булып көндә кызара. Белмисезләр дуслар тоткын күңел, күкрәктәге җәрәхәттән түгел. Канлы үчтән шулай кызала, тик бер өмид, кара август төне илтер мине шунда җитәкләп, өстен килер түбән әсирлеккә, үч һәм илгә керсез мәхәббәт. Тик бер өмид, дуслар сезнең сафта табар соңгы крәш теләген. Яраланган, ләкин тар кыллыкка баш имәгән керсез йөрәгем. Шынапта, Муса Җәлил турында төрле сүзләр ишетелә торды бигрәк тә безнең 2000 еллары бер популяр булып алданы, кимсетү, аны сатып җан дип, аны башкача дип әйтергә. Ләкин игътибар итсәгез, Муса Җәлилнең иҗаты сугышка кадәр әлбәттә аның шаткылары булган, өметле талантлары булган әлбәттә, таланты да булган. Ләкин аның нидер темалары кызыл тема, шундый ничектер темалар инде. Әнә менә шушы тоткынлыкта вакытта ул чын мәгънәсендә даһигә әйләнгән. Һәм әлбәттә инде безнең тагын бер даһибез, ул Илһам абый Шакиров. Әлбәттә, аның иң зур хезмәтенең берсе, монда инде Гүзәл әйтеп үтте, ул да белә. Чынлап да ул халкыбызны яңадан кайтарган кеше. Аның турында Батулланың әсәрләрендә укыган бар, һәр шигә барган саен әйтәгез, үзебезгә кайтыгыз, ятмагыз монда дип әйтә торган булган икән. Һәм менә шушы тәэсир белән бер шигырь язылды. Тетрәнү. Тетрәндерде безне Илһам абый, җырларың да синең, үлемең дә. Син калырсың якты кояш булып, һәм җыр булып халкның күңелендә. Без тетрәндек синең моңларыңнан, без тетрәндек синең көйләреңнән. Син иделдә, син күңелдә йөздең, ишкә ишеп ялгыз кимәң белән. Син сагыну булып йөрдең читтә, һәр татарның сарылып җанында. Барысы да кайтты туган җиргә, ак калфакның тагылган чагында. Таулар менеп, әдрән диңгез кишеп, син барыбер кайттың иделеңә. Кояшлар да уфукларга китә. Син дә киттең халкың күңеленә. Миңа яшьләр белән Идлем акчарлыгында шактый бәхәсләшергә туры килде. Муса Җәлилне безнең сугыш тоткынлык шагыйрь иткән дигән караш бар. Мин бу караш белән һич тә килешмим, чөнки Муса Җәлил сугышка киткәнче ул безнең зур шагыйрь булган. Ул ялгышмасам 13 яшендә вакытта аның беренче шигырьләре инде матбугатта басылган. Һәм аның сугышка киткәнче искиткеч матур балалар менә әле генә Мәрьям укыды шигырь, балалар өчен язган шагыйрь ул. Балалар шигырияте бик катлаулы һәм моны инде шигырь язып караган кеше белә, һәм балалар үстергән кеше дә белә, балаларга нинди шигырь укырга кирәк икәнлеген. Ул чын мәгънәсендә әле зур балалар шагыйре дә.
Һәм шул вакытта Муса Җәлил ул сугышка киткәнче инде безнең алтын чәч либреттосын язып киткән шагыйрь. Алтын чәчне языр өчен халкының нинди тирән тарихлы икәнен белергә кирәк, аның тарихын аңларга кирәк. Ул шушларны аңлаган, язган, каләмгә төшергән, кагазгә төшергән шагыйрь. Һәм шул вакытта инде сүзем күпкә китсә шуны әйтәм, Муса Җәлилләр алар бит тоткынлыкта нинди сайлау алдында калалар. Аларга килеп сезгә бит инде менә Идел Урал дәүләтен төзү мөмкинлеген бирәбез дип әйтәләр. Бу аларның хыяллары, алтын чәчне язган кешенең шулай аңлый аласыз. Бу аларның хыяллары, дәүләтчелекне кайтару. Ләкин алар дәүләтчелекне фашизмга таянып кайтара алмаслыкларын аңлыйлар. Алар монда бердән-бер дөрес юлны сайлыйлар. Һәм менә танышмаганда әйтәсем килә. Ул бит 38 яшьтә була Муса Җәлил башын гильотинага салган вакытта. Башкалар аңардан да яшьрәкләр. Һәм шушы сайлау алдында калган кеше үзенең гомерен биреп, шушы батырлыкны эшләр өчен нинди кеше булырга кирәк? Без үскән вакытта аны бер менә катып калган, бугауланган бер һәйкәл итеп үзебез күңелебездә шушылай иттереп күңелебезгә салып үстек. Һәйкәл булу җиңелрәктер, ләкин кеше булып, тере кеше булып, бу батырлыкны эшләү мең кат авыррактыр. Менә шушы батырлыкны эшләгән Муса Җәлил ул безнең һәм яшьләрдә дә мондый караш булмасын иде. Ул безнең Тукай шикелле. Инде ул тәгаенләнгән, пәйгамбәр булып, шагыйрь булып тәгаенләнгән безнең өстән аның язмышы шундый. Yumuşakına жиләр исте, тибәндереп матур инешенең. Җыйналыгыз дуслар уйнап көлеп, ямьләндереп эшләде тормышны. Җыйналыгыз дуслар уйнап көлеп, ямьләндереп эшләде тормышны. Без бәхетле илнең балалары, шуңа күрә матур шаянбыз. Кояш нурларыннан алып, сүнмәс факел булып янабыз. Кояш нурларыннан алып, сүнмәс факел булып янабыз. Акчарлыклар төсле рәхәтләнеп, диңгез төпләренә чумабыз. Акчарлыклар төсле рәхәтләнеп, диңгез төпләренә чумабыз. Акчарлыклар төсле канатланып, диңгезләрне очып чыгабыз. Акчарлыклар төсле канатланып, диңгезләрне очып чыгабыз. Yumuşak kına жылы җилләр исте, тибрәндереп матур инешне. Җыйналыгыз дуслар уйнап көлеп, ямьләндереп яңа тормышны. Җыйналыгыз дуслар уйнап көлеп, ямьләндереп яңа тормышны. Тавышым отырған, шуңа күрә менә Илсияр балалар иҗаты турында әйткәч, бу сугышка кадәр язылган җыры балалар өчен күңелле яшьләр дип атала. Музыкасын Латиф Хамиди язган. Алар дус булганнар. Латиф Хамиди Казакстанга китәргә мәҗбүр була. Анда китеп казак вальсын яза. Ул казакларга хезмәт итә. Менә безнең шундый җирикләребез әле байтак. Казакстанның гимнын да укып язган. Әйе, гимнын яза. Казак гимн. Гимнын яза. Җәмәгать менә монда безнең Муса Җәлилебез тора. Мин моны 3 көн күтәреп бирим инде, әйме? Менә бу нене, портретны. Ничек туды? Идея туды шундый. Муса Җәлилнең, Илһам Шакировның ясаган картиналар бар. Аларны ясаган рәссамнар ясаганнар аларны. Бигрәк тә Муса Илһам Шакировның шундый шикарный не бар картинасы Вахитов, Рифкат абый Вахитов ясаган. Рояль каршысында утырган. Шулай итеп утыра ул. Аны мин күрсәтә алмыйм, мин андый түгел. Шундый аның не? Ул татар халкының представителе. Ул безне Рушайсам безне изображать итә ул. Безне күрсәтә ул, безнең халәтебезне күрсәтә. Шулай бит, ул бит үзен миннән шушындый дип тәкәбберләнеп
Күрсәтмей, ул бик гади кеше иде. Ул безне күрсәтә, татар халкының менә вәкиле ди. Мин шуларны, шул рәсемнәрне җыеп, күргәзмә ясарга нитеп жүрдем. Шушы үмкинлектә. Ләкин мөмкин булмады, чөнки алар кайсы кайда музейларда, ниләрдә аларны алып булмый, аны алыр өчен мәдәният ниннән хат язырга кирәк, мәдәният министрлары бөтен савырышып беткәннәр, кыскасы булмады. Шуннан мин әйтәм, юк, миңа кирәк табырга. Муса Җәлилнең нинди булса да бер рәсемен табырга кирәк миңа. Илһам абыйны кем белә, мин дә аны табып булмас, ул зур иде, бик зур, ул милли музейда бирмәячәкләр. Шундан соң Фәрид Вәлиуллин дигән безнең рәссамыбыз бар. Шуңа чыктым да, мин әйтәм, тап миңа. Кайдан булса да тап. Ул әйтә, bir 3 көндән шалтыратты, кил, мин таптым. Шуннан ул миңа белән шушы нине бирде. Таптым диде, ну мин сиңа бер атнага гына биреп торам, аннан соң кайтарырсың. Ярар, мин моны алдым, өймә кайтып барам. Кешеләрдән сорыйм, беләсе килә бит. Беләләрме, таныйлармы? Юк, малай белмиләр. Bir 5 кешедән сорадым, өймә кайтып җиткәнче. Шуннан соң менә ышанырлык түгел бит бу хәлгә җәмәгать. Шуннан соң кибеткә кердем. Кибеттә бәлки берәрсе белмим икән. Кибеттәшләрдән, анда кергән сатучылардан сорыйм. Юк, җәмәгать бер кеше танымады. Шуннан мин аны уйлаганым, студияма алып кирип, шунда калдырырмын дип. Шундан соң әйтәм, юк, мин моны студияда калдырмыйм. Мин моны өймә алып кайтам, өймә алып керәм, өймдә кундырам. Икенче көнне ашу тантанасы чөнки. Муса Җәлил белән кунам, әйтәм, бер төн. Шундан соң хәзер мин моны алып кайттым да, идәнгә куйдым. Шундан сөяп куйдым. Шуннан йөрәгем авырта. Үзем аңламыйм нәрсә өчен минем йөрәк авырта. Йөрәгем авырта. Шундан соң нәрсә бу дим? Карыйм, ул минем теге мискин булып коридорда шулай утыра моның ие. Как будто мин Муса Җәлилне идәнгә бастырып итеп куйдым, утыртып куйдым шикелле. Шундан соң биек урындыгым бар, шуны алып килдем да кресло шикелле, шунда куйдым моны. Шундан оныгым кайтып керде. Оныгыма 18 яшь. Дусты белән кайтып керде. Дустыннан сорыйм. Мен әйтәм, син моны таныйсыңмы? Карады. Чүт таный алмыйм шул ди, татар малай үзе. Шуннан соң минеке көлә. Ә мин уйлыйм, бәлки минеке дә танымыйдыр моны. Ә мин бит Муса Җәлил лауреаты. Мен әйтәм, минеке дә танымаса бетте. Миңа уже секир башка. Конец света миңа әйтәм. Шуннан соң минеке көлә. Мурат исемле. Мен әйтәм, улым, син беләсеңме моның кем икәнен? Беләм, мин дә ничек инде белмим диде Вәли. Ой, Муса Җәлил. Шуннан тик, Муса Җәлил бит теге дусты. Менә аңлыйсызмы җәмәгать? Нәрсә өчен мин янам? Бу ни өчен янам мин? Бу акция өчен мин янам. Мин әйтәм бит, көнне буе сөйлим, көнне буе интервью бирәм. Менә шул 14 көннең ашу тантанасы булды. Һәм шунысы кызык, ашу тантанасының Раяновта булды, анда Мәгарифта дустыбыз булды. Шунда ахырында не килде? Хәлил Гайнетдинов килгән иде инде Арчадан, шушы китапның авторы, шул идеяның авторы. Һәм ул әйтә, булды ди, килде ди. Нәрсә килде? Әйтәм, Герой России, космонавт, яшь космонавт Рыжиков, аның фамилиясе. Исеме Сергей Мусакер? Сергей Николаевич, килде ди. Аннан телефонны тоткан. Күрсәтмәй әйтәм, күрсәтте. Рыжиков поздравление җибәргән. Ә бу ничек булды? Рыжиков кабучыга телефоннан әйтә. Алар дуслар инде, уларга әйтә, безнең 15 февраль Муса Җәлилнең һәм Илһам Шакировның туган көне. Ә ул Татарстанда үскән җигет. Ул Бөгелмәдән үзе, тумышы белән. Шуннан соң бу әйтә, шундук теге укып җибәрә Муса Җәлилнең Дуска дигән шигырен, урысчасын белә. Баштан ахырына кадәр укып бирә. Моңа телефоннан, аңлыйсызмы? Эй, буның инде шатлыгы, инде буның Хәлилнең инде күккә аша инде бу. Әйтә тегеңә, син миңа моны видеога төшереп җибәр. Не аша, WhatsApp аша.
Шунан теге видеоға төшерә, җибәрә, шушы WhatsApp-ны нәкъ безнең ачылу тантанасы беткән вакытта килеп җитте, һәм без аны оннары экранга бирдек. Теге зур экранга биреп, шуның белән безнең кичә тәмамланды. Илһам Шакировның теге ниен дә җырлап, Айбулбулны бөтен зал белән җырлап, менә шулай итеп безнең кичә тәмамланды. Теге минем җырларны җырлап, бер йодрыкка тиңәлик, әйтин төрки далаларын җырлап, әй татарларны җырлап, балалар йодрыклар булай бөтенесе, уже залдагы балаларның менә шулай итеп безнең ашу тантанасы менә шу 2-нче татар гимназиясында узды. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шундан соң кичә туган көннәр бит, кичә туган көннәре. Иртән сагат 9-да нидә Тәртип радиосында 1 сәгатьлек интервью мин бардым һәм Аллага шөкер. Бөтенесен сөйләдек. Кешене теге просвещение без авартабыз инде халыкны. Буларның не язмышы турында сөйлибез бөтенесен, бу чаралар турында сөйлибез. Шундан соң сәгать 2-дә башланды музейда, Муса Җәлилнең музейында башланды Муса Җәлил премиясе лауреатлары белән очрашу. Анда без теге вулкан атылды, анда ду китердек. Шигырьләрен сөйләп, аның Муса Җәлилнең, Илһам Шакировның җырларын җырлап, шулай итеп матур итеп үткәрдек. Бу вакытта Мәрҗани мәчетендә иртәнге сәгать 10-да бер 20 хатын, ханымнар матур татар киемнәреннән, башларында нилләр, яулыклар бәйләнгән, шулай итеп Мәрҗани мәчетендә Коръән уку башладылар. Коръән һәммәсе берәр сүрә укый, бүлеп бирелгән, бөтенесе уже планлаштырылган. Шуны укыйлар. Иң ахырдан хәзрәт үзе багышлады. Менә шушы 2 шәхескә һәм шушы бик ватан сугышында һәлак булучыларга, шаһид киткән кешеләргә багышлап, һәм гомумән безнең татар халкының, мөселманнар өчен шуларны багышлап, син булдыңмы, Раянов? Анда булмады. Менә син өлгермәдең. Вот шулай итеп шундый ни булды. Шуннан соң кызым Резида, мен әйтәм, кызым син бөтен мәчетләргә чык. Ул дин белгеч, илаһият гыйлеме аның белгече. Һәм ул тотынды бөтенесенә теге ни аркылы җибәрә. Хәзер мин бер ни түгел хәбәр бирү. Шулардан ул бөтен теге Россия, Советлар Союзы күләмендәге бөтен муллаларга ниләргә анда ул дин әһелләренә бөтенесенә җибәрде. Һәм бөтен җирдә тегеннән килә. Сорап ни килә? Җавап килә. Без укыйбыз. Багышлау. Ни өчен? Җәмәгать үлгән кешегә нәрсә кирәк? Biz аларны искә алу һәм дуга аларга. Шулай битиме? Менә шулай итеп безнең шушы бик шәхесләребезгә һәр даим кирәк. Без әле буны башлап кына җибәрдек. Булары әле икесен генә башлап җибәрдек. Менә шулай итеп әле Алла бирсә тагын шулай. Менә күп безнең кешеләребез бар. Дин кеше, галимнәребез бар әле күп безнең. Ул санап тормыйм сезгә. Искиткеч бит. Моннан алдагына Мәрҗани безнең 10 көн иттек. 10 көнлек булды. Мәрҗани мәчетендә 10 көн. Түгәрәк өстәлләр булды, Коръән багышлаулар булды. Менә шундый аның иҗаты китабын уку булды. Шуңа күрә җәмәгать бу эшне без дәвам итәргә тиеш. Әгәр дә без буны эшләсәк, безнең киләчәгебез бар. Безнең балаларыбыз беләчәкләр. Алар ни өчен буларны? Чөнки бөтен гыйлем анда калды. Бөтен гыйлем. Беренчедән гарәп шрифты безнең булды. Гарәп шрифтында язылды, бөтен гыйлем. Аннары латинга күчерделәр, тегесе югалды. Латиннан аннарысын күпме язылды, аларны күчерделәр рус алфавитына. Тегесе югалды. Күп мәйберебезне без югалттык. Без бөтен байлыгыбызны югалткан халык. Бөтен байлыгыбызны милләтебезне. Шуңа күрә безгә бүген теге урысча әйтсәм, как никогда кирәк очухаться, уйларга безгә ярамый. Ярамый безгә, җибәргә дә ярамый безгә. Хәзер менә җибәрмәгән бер җигетебезне чакырам. Сәхнәгә алмасыны. Мин кешеләрне яратам, табигатьне яратам. Мин җыр моңга гашыйк. 39 ел мин Әлфия Авзалова һәм Илһам абыйны җырлаттым. 40 ел тулмый калды бит. Хәзер мин әйтәм бер сүз мөмкин булса да, булмаса да. Әйтеп узганымча, мин кешеләрне яратам, табигатьне яратам, җыр моңга гашыйк кеше. Миңа 3 кеше бигрәк тә күңелгә якын. Ни өчен хәзер әйтәм? Муса Җәлил
15 февральда туған, бір İlham Şakirov 15 fevralda туған. İki, hem benim Enke isimli sakadan 3 rahmet kulçaktınız. Hadi bizimle iki kitap vermeye. Musa Celil degenden onların başı çapkan yerде жазалап отырған дейлер культураға айткенде миңа шунда басып тұрға туры келді. Бик ауыр болғанда басып тұру Германияда ол, биде Берлин шәһәрендә иде. Мен мұны не үшін айтам? Шуннан соң миңа Musa Celil'ге bağışlап бірнеше шиғыр жазарға туры келді. Мен өзімнің жазған шиғырларны мен қызмет еттім Саратов өлкесінде. Айтып кете беріп тұра Саратов өлкесі дегеннен 1961 жыл мен бәләкейген бала едім. Гагарин ұшты космосқа и шунда düştü. Саратов өлкесі шунun bilan g'ururlanadi. Ham 1979-81 yıllarda Kerem Satiyev Sovetlar armiyasida shunda xizmat etdi. Rahmat. Musa Celil deganlar. Mana shu maktabda o'qiganda xatirlasizmi? Shi'r bor edi deydi. Shanichkili kiberchilik bilan o'ratilgan bizning yurtimiz күні бүттіде шunda қазылап, әйтесінде терес құртымыз деймін. Мен қоя білеймін, ол да шәлішкелі шымық нәрселерге аңлатты мені Совет армиясы. Шерезден мәремене бізді 2 қыш мен сапаға кулетіклер киіп, сіздің тынышларыңызды, біздің тынышларымызды сақладым. Шunda мен біліп қайттым, шәлішкелі шымық нәрсе екенін аңлатты мені Совет армиясы. Ondan sonra şu şiirlerini ziyip, min Türkiye Himbat defteri diyen şiirler ziyinde yazdım. Himbat, Himiyo, batalyonu. Mesela Celil'deki Mabit defteri biliyorum. Mabit, emin Himbat defteri. O şolay oldu. Musa Celil turunda min bir neçe şiir yazdım. Allah'ım min barısında okuyup, hadi birisini isket şiirinde okup gitem. Birisini isket şiir. Boş yendi batla. Musa abay, sine şiirlerin ülgenden son qabat tirildi. Köp otlar, sular kişkenden son nice kullar okulup öttü. Ulmez Ceren Kazan qalasında heykel itip taşqa yazılgan. Ulgen şağım qara avgust tugel, yaprak yaratırgan yaz bolgan. Olğadaşa umtuldıra şiirlerin aşağı közümden Musa Dingiz emin tamşısı değil. Atayıp alsam ide üzümde. Celil gibi yazı hıyalım ol. Bulsam ide min şundi diye Musa abay heykelige gelip gururlanıp başımını yiyen. Rahmet. Şu bitip Siliyalan bitti. Benim hager deyince bana Gözal Hanım söz biresin. Bilem. Kitabı bilen alıp gelirim. Himbat defterinde adı Hillebük şiir barısında alıp gelgen bulayım. Yani Allah vergen bu sefer kaba düşürür, aşırığa yazsın deyip kelesi yıllarda da, alдағы yıllarda da. Maşallah. Böyle şunda Allah vergen bu sefer de Himbat defterinde min listelegen şiirimi okurmum. Eğer de siz ruhsat etseniz. Eytesi sözüm bugünkü tamam, birge işlegende ettik. Birge işledik. Toqta, bitmedi. Keşe ve 15 günü min beşitke kirdim. Çünkü oğramında bulgan beşiti vardı. Men şuğa karşılığına yaşayıp ediyorum. Bila şurada kirip, sadaka verip, dua kalıp yaptım 5 kişiye. Musa Celil'ge, İlham abi Şakirov'ga, Allah bir kilo tuğa hem, benim enkey. Bila şularga dua kalıp, Allah'a Gözal Hanım etip gitti bit. Onlarga bir güne emek gerek. Allah'a gerek dua kılın. Dua bol var. Gelişsin. Allah rahmet yazsın. İstivarası zor rahmet iki şekilde bayanda alıp gelirim. Allah rahmet yazsın. Allah rahmet yazsın. Şükür. Ede olmaz. Çıkan İran kaçtı Musa Celil bilen soğuşta bulgan gibi. Şuna ettim şeyleri. Şükür, rahmet. Mesela şarkılarda konusunda biraz ruh patriotik ruh bağırında elbette. İşte bulmazsa değil şu bizde. Bizde Musalar bulgan vakitte, işte Toktaşlar bulgan vakitte. Şunda İlham abiler hazırlı vakitte ruhi jir hazır rizqı bilen şunday min deydim millete gururluk tuğurgan şahıslarımız var. Barında rahatdan gururlanıp bir yerden sin etmişli. Şundan da gururluk bilen yazılan bir şirin diyor. Yok ile de kırıp
кете кала, бірнеше бала, шул балалар негіз құрат, Гүлістан буладала, татарлығы, дейді татар, бары бір табажайын, тағын көтерілі, біттік бік деген сайын, ил негізі күл болса да далада көмір қала. Мұны татар көңілінде ол қабат дүрлі бала, татарлығы, дейді татар, бары бір табажайын, тағын көтерілі, тізлендіргеннер сайын. Дүнияларының асты үске келген шақлар көп бола. Біреулер асқа кеткенде татар үске ұмтыла. Татарлығы ниті татар, бары бір табажайын тағын көтерілі. Құллыққа түшкен сайын, қибаласы япты халқымның. Шаңғы өткен юллары, біз түгіл кімніңдір құлы. Біз Құдайның құллары, кірәшә тұрғандары да һәм жеңә тұрғандары, міне тыңлап отырғандары да һәм сөйлеп тұрғандары. Сен бұлай сипап тұрсаң, мен бұлай сенің янда тұрам. Сенің кебек Мұса желінен келесі жылға юбилей келіп жетірген ұшы қорбаттар. Ярар, міне Илхам абида Мұса желінде шылай біз кішкене уақыт аны уақшат шылығын сөйлей. Біз қар класста ол уақытта балалар ішлей бетінде, ұтыздар бала оқиды егінде, бәрекеген ол болса да шылқатты балаларының көп шағы шығаларда уақшат. Олар жиып, аналарыны, балаларыны, ұлдар, қасыттылар шықыр. Әуіздер шылай деген уже шығырын тұлық апалар уже шыр ақырып жылап отырады. Екінші шешіға, уақшат! Тағын уақшатны сөйлей, тағын риза халық емі, тағын мұңға, жырға, ешке көбілен зал. Үшінші шешіға емі, бәләкей бары бір уақшат. Уақшат, 30 бала месайны уақшатны сөйлейді. Мен шойд, қарбісіне оқытушы баларының күшті қойған шынкей. Олар шол шыйғыр білді. Ауыр, міне, мендегіне шыйғыр. Менде шыйғыр, нешеге. Мындай шондай базарлар көрмеше, бүгінде шыйғар шығып отырабыз, міне. Қызмет көрмеше, жәбірленмеше, үмітмеше, қызмет қоймеше, күш қоймеше, ішлемеше дегендей біріндейді. Біздің халықта, барлық халықта да біріндейді иман жолағайды болмайша, зұл кіші де шықмайша. Шолай кішкене уақыт бізде үй артында бақша нормасы жетмегеш, 25 су тұйға болмағаш басудан берелер. Ол сіздің яқларда да болғандыр, енді ол концерт бола құршауыда дейділер. Әгер де бақшада бәрінгі түбіне үй бітірсен, дейді әтияни, барысын концертқа, рұқсат. Яғына үйттік тұрып, мұның қәтіні болға тұтындым бәрінгі түбіне ерген матиклерге. Мен сен айтайын, көпмейгенімдір, Сәкине апаты қарағынан шықты, бір ешкіне, опа білем, бір ешкіне, соңына ұзды обойы келіп шықтылар. Әтіге опа жырлай мойына салған башын дегетінің, теге Хиндистан жырын жырлай. Бар бей? Мен ол жырлаған уақытта мен яқынырақ любознательный Варвара шекелі тік-тік-тік-тік олар яғынырақ яқындаштым. Шул заты құяш қыздыра башлаған енді. Қазір мен шундан соң пілеш қалған шул қатлы қыздыра, шул заты. Мена теге апа үйгіріп келді де, менің баштан сыйпай, өнімдей бар қайт, башына қызу қабыр, іш бітмәс. Дегенде әуізі келді де, қолының қысы, молодец, шылаған күші жігіт бала талапны бала болырсан, деп кеттіп барды. Ол көрші ауылға концертқа жіберділер, аны ішлер бітіріп болмады дейді, ол қәтлі 14 жылды болғанын шекшілер бірәзін болашақ айы. Шылай тұрып бардым, барсам қарим бұл ешкіне папа білән сөйліптей жігіт Илхам Шакир бәлән бүйірді алып шықтылар.
Әлбәт бақар вақыт айтады, сен балай қайлардан балай туғың дейді. Мәйтен білесің, мен башын сыпыр өткенің, шындасың мен мәйтен бұлай ұқпалым. Шындай міне истеріклер бар. Шындай истеріклер бар. Ана сен филармония эшләгән вакытта Илһам Шакиров неге инде ул инде иҗат филармония иҗат төркеме җитәк инде. Барлык филармония. Шул вакытта кай вакытта кәефе булмый инде Илһам абыйның. Бигрәк тә дүшәмбе көнне инде. Ул көнне Литушка бик авыр була инде аңа. Ауыр болған шақта мәйтем Илһам абый килеп тұрма сен. Килеп тұрма. Мен мәйтем директорның ишігі түбінен «Уран, ешік жаулар!» деп жырлап кетірмін. Бұл енді күлді менен. Күлді де шының білен бітті. Бір заман келген, шылы кейіпсіз. Қарағы сен нәрсе деп еткеніңе шуны ішіледі дей. Шуны ішіледі. Ай, келмесең ұшпілгі мәйтем. Келмейм дей. Şunu işler bırak diye. Ben de onun şekilde yürüp, obrazda kırıp, koridorda bile de yok. Oral yüzük çalar. Dinde özümde bulmaya kırıp başam. Bir iki taraftan itkenden sonra şuna itkenden sonra bir yol saat ötkeş Eskat Safiye'nin de bu nokta direktörüye Kur'an'a İlham abi montajcılar türü koyarken oldu. Meytan mında ol, mındayı, mında doğuşunu işittim anındayı. Bir doğuşunu öyle koyalım. Gelir öyle neyden, gelir. Şurayı bir neçe etaplar şurayı buldayım da bir anı kutkardım. Lakin benim filarmoniyadan çevirgen vakitte o beni tutkar olmadı. Benim üstü çok. Ne şunu kırıkkına vakıdalar indi, kırıkkına vakıdalar. Şunday isterlikler elbette bizge benim özümün şiirlerde şular ruhunu ko'tarish için elbette men to'ydan musajilga onu razvit pedre paskilashtash ovlash endi onun şagirga degan bir zo'rgina poema yozgan edim. Onda shu Jalil isimlarida kirib ketadi, Harom isimlarida kirib ketadi. No biz mana shu zo'r bizning Tatarimiz uchun ruhiy buyuklik tug'dirgan shaxslar bilan hozirda quvonib, g'ururlanib yuribmiz, shulay bo'lsin. Ham o'zimizga da shunda biroz dinglashirga, tirishirga kerak, botir bo'lirga kerak. Shunday ruhda tarbiyalanishga kerak. Beradi. Mana men endi qolg'ach, siz yumorist Neyse okurken de öyle olacaksınızdır, evet. Onun biz bildiğinde şu kichkina vaqtda silidirgan edi, bu eshik tubida deganim. O'tib boram shulay o'ram bo'ylab, paratnikda ko'ram bir bola. Zlanokka urilab uyi jetmay, obtirag'ach qarab o'ylana. Men bolaga kelam, alladi men zlanokka bo'yim jetmaymi? Jetmay shul dey. Qo'ya o'zim bosayim, bir nima deyim? Leykeme 5 dey. Basam şundan balaydı. Abzıqay sen nindi yürekli. Eyde başık kızıp kuşa çıksa ikimizge de bilir kiremdi. Bu bittiğinde 40 dakika kısmını da refer şunu tutulur. Biz de şuna itebildik kaçağında. Ne bela degen. Min yaratan bir hatırını. Maturlarının maturu. Tek şunası var, o madurun özü bir hatını. Gıcap tügülanısı tek eyt, o irin yaratanı. Yaratmasa kıyın tügül, düzeltü bu hatını. O yaratmayıp bir de irin, jene bilen bir kule, oturup bu irine şıkkanına güne. Dolayısıyla o irinden ayrılsın, eyt sinana, gürletip bir tuy yetersiz, kıyaş çıkar sinada. Tuğanqa, rahmat sana. Altın senin bu sözün, lakin bütün bela şunda. Onun izin yüzün. Evet. Ne diyor hakkını kıvık okumadan şekilde devam gitti. Kurşu bilen birinden bulduk, bulmadık hiç tatılık. Gün sayın bir usallık, gün sayın bir katalık.
Min kiberge gerilsem, ul çağırıp kültüge, min kıymaga kor isem, ul taratıp bitire. Bu yıl abzar ortıma şeştim kızıl keriste. Kurşum indi bilgili girdi mina karıştı. Benim kızıl keristem kıyaklağaş ülgürgeç, bu yıl beliş aşım deyip işke жылы jigirgeç, kurşum bir gün pazardan alıp kayttı bir kece. Unutam men bu mutluğun anın şu gün geçer. Kahar soksun, jir yutsun. Bu ümitsiz keceli nindi kotuk dinap da jitmedi bit eceli. Her gün gelip bunakka mut basıp kıyakların kıyıp kırıp bitirdi keristem kıyakların. Bitti bakşam kırıldı, hiç yara yok kaharga, ıhşap kaldı tüteller bombalangan şehirge. Mokşalardan bıl kaçlar küzüler dize olmaşka koygu düşte benim başka bir kaygı bir şey burayı. Kaygı gitti, şadlık geldi, bəxtlər sən kemelişe, bəxt bular, şadlık geldi, bir halvanı düşkey burayı, bəxt bular, olma pişti, bir halvanı düşkey burayı. Humorist bilen konsert koyup yürü, müzik bulur iken indi ol, bir baptarap böyle indi ol. Filarmoniyadan şuna jiberdiler. En sormanda koygan şahiste. Onlar şulay zırhlı bir gün uzak edip sözüp duraydı, uzak edip sözüp duraydı. Anıtkında bitmeyin, nöbetler bittiğinde var bir paşam olsa da bite. Benim de orta sahne altında mikrofonum var. Şu mikrofonu şunun tembrını alan daima. Suza başına deyip boştum. Ben de fanagramma hazırlayıp fanagramma bu tersini görevli. Öne saydım benim büyük şairdi. Büyükler ve şair tuttularga parodiyalaşıp bulayı dolar bilgi tanımdan şular bulgan bulup kullanıp jitemiz jitmeyme indirip bizden жүрген bulalım şunday kişi bulayı. Rahmet uzakta suzmayayım çünkü. Oh,
Рахмет, сиңа рахмет. Бик яракта идек без, 70 шақырым жерден келдік біз. Ақалпақтың табылған шағы, Ақалпақтың табылған шағы, туғаннардың сағынған шағы. Ақалпақтың табылған шағы, туғаннардың сағынған шағы. Туғаннардың сағынған шағы. Кунак җиде шагыйрь. Яшьне, картны, ир-хатынны, дусны, якынны йөрәгеннән шигырь булып тойгы чәчәп аткан йөрәк бакчасына чакырды. Чәкчәктән соң шагыйрь кунакларның күңелләре булсын өченме, йөрәгеннән кайнар бокалларга салып кайнар җырын эчерде. Ялкыныннан җырның исерделәр мәҗлестәге картлар, егетләр. Канатланды уйлар, акты хисләр, артты көчләр, артты өметләр. Ак сакаллы бер карт кузгалды да әйтте: Шагыйрь, рәхмәт сиңа. Мондый сиңа мин күрмәгән идем 90 еллык гомерем буена. Күп татыдым ачы тешене мин 90 еллык тормыш юлында. Күптән җыйган дәртле яшьлегемне таптым бүген синең җырыңда. Birər kişi turunda fikir edesin ki o kişi turunda uyasın ki min uyumlu o kişi onunla koyup qarayım. Musa Ceyl onunla koyup qarasan 50 neçə tapqır ölüb bala. 3 ay ölüm kütüb yatar. 99 kişi 100 kişiden bitken bulur, sınğan bulur. O şunday şiirler yazır. Çünkü onun üzeri şunday olan. Buna benim şiirlerini okuyup duram. Allah'ın etmişlik itibarda etkenim var. Bir konkurslarda Musa Celil şiirlerini okuyup alır. Birinci orunlarını Vahşet'ten başkadan da cidderlik Vahşet'in okuyorlar indi. Çünkü o bir kişi şiir, o tesir itedirən şiir. Mən ondayır okuyup oturam. O en birinci şiiratta kişi oldu. Biz bütünümüzde en birinci şiiratta kişi. Hem o soğuş bulmasa da şunday bolğan bolar. O indi yoluşmasa bir reis bolğan mıydı, değil mi? Reis tabii. İyi, reis bolğan bizim. İyi, o vakitte iyi. Şuna göre o kimlerdendir o akıl bileşenmiş Musa Ceylin'e kurulu. Benim iki gene yolları var. Ağaçta örülgen olmak, ağaçtan bigerek bulmak. Çünkü ağaç bulmazsa olmak yatta biz onu görmüyoruz. Musa Ceylin yurtunda şakşı söz yazıp kimlerdir isimlerin tarihte kirtergen anlatıştılar. Biz onu biliriz. Şu turda yazmasa Musa Celil yaxşı deyip yazsa, o şu şiiratta görünmeyden kaladır. Hitler'ga, Germaniya, faşistik Germaniyaga eğer de şunday evir işlemeseymi, onun kalitini görmezleri var. O zor. Yok, benim Gavhutinem Bakşada bir Yahut var ya, dostu indi ol neçenci yılına, bir 15 yılları o anda söz bulup aldı.
Мен кірдім, бұл менға чуть ли не шатланып, «Мә дей, Госдумада дей, сұрап қойғандар, Мұса Жәлел батыр болған ма?» Мен мұнда аңға жауап берген айта алмайм. Мен ярсып кеттім. Мен айтам, сен тағын нәрсе керек. Оның башын чапқаннан тағы нендей дәлел керек сізге мен айтам. Ол мен айтам, Госдумадағы кішілер іштейінін әді тұрмайлар бейтаның. Тырнақ да тұрмайлар. Ну, бек сүгінім әттім. Чүнки шол қадар ярсықты. Hem bizning Tatarda şu Musa Ceylin'e düşürge turşu ol kabahatlik deb ayttirdim. Çünkü alar yolg'ish değil, alar anlab ishlagan şu. Ul o'zin ko'rsatish uchun. Çünkü boshqacha olib ko'rsata olmaydi. Anam ijodi da yo'q, boshqasi da yo'q. Musa Ceylin'i xo'rlab, u ondan biroq bo'lmoq. Shul bilan Bunun kadar ulem eser yazıda, bunlar soğuşka kadar da bittiğini o bir көп yazan. Ana yumru da çınlap da, bana alimin. Настоящий юмор, şın. Bana yok, bana hayırsız anlasın. Bir utker. Utker iyi. İki Epselem turunda. Epselem neresi yatanır? Hadı yelek şiir yazgan, igençiler turunda. Un подписка tapkan sayın, bir gazete kolunda. Hazır Hadi şiir yazmay, o gazetini taşlagan, ahırı gazete toktagaş, ilham kelmey başlagan. İkincisi, bir hikaye yazdı bu yıl Absalamov Abdiri. Doğruluk deb yazgan idi, bulup çıktı kekiri. Lakin motor zifa boylu anın songa Maynur'una söz etmeyiz, yüzlerinde Aynur'un. İkisi de yazmışlar halakken. Bunda tamam bir köp şiirler, üç turunda olsun deyip yazar, o bizim yazarız. Çünkü Tatarlıkken şairler. Bu birden bir Lenin premisi laureatı da hem Sovetlar Soyuzu gibiydi. Biz iş aytarız, bizge Tatarga 1 milyar deb Nobel bu çıraqta bergenler. Çünkü kişiler bir kişi alışa, iki kişilik yalışmıyor adette. Ona göre biz gururlana duran kişi hem Tatarını totalite duran kişi. Bizim Tatarını totalite duran kişiler bir köp değil. Allah'ın köpüsü Gavrilov, Krashin, Karbyshev uruslaşqanlar ham şundalar. Bizning Shevchi Tatarimiz Musa Jalil ul Tatarni total etgan kishi.